Сенам бита катырып кой. Эки үч жылдан бери таполмайапман. Караганымды энди авоз кап. Йо, сен баблар бар экен кексалар. Айт. Бир вактылар шунака кыйкыртырарды бригадирман табачы, а? Энди чи мега кара. Ха. Энди 70 га кирип баны авоз калдымы, жокмы бир репетиция. Барычы айтып кой мен хуҗелимди кыра. Яхшы айсаң, битте ансамбл түзүп экебез тойма-той йөрөрәбез. Ошада. Болмаса бир эшти карекетте. Ой. Topmadım. Vay şükret bitti arağı tadı yerken. Herkes sorar. Eyni ne? Ovadın yaşı. Taşçı sahra. Geldi. Oy iki gene gene zeyt yapsam mı? Toldu der. Vay degen joyim bar, ayt. Vay! Vay, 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 vay. Osmandavrin buzdie. Buzmay yolgun, ayt. Эдөлгә шикәсе бит, кесә төрөс үзе тана. Кай, я. Бу булмайды. Э, булмайды. Ракс кирәк. Канака. Ой, чителдеке. Чары биштә? Ә, намын белмәй өлгән, кармай өлгән. Чәйдә я? Чәйдә уйныйсан да. Дөрес Шатбекскидә. Кай уйныйсан? Бу мәсәчи. Ха. Һич кем кармай турса чителеп китсә уйна. Крипит, ат нәпләр. Ә, кеп балам тойчи. Ой, иләк. Ой, һәммә җайымны бозга кеп күрсәтмәй, өл. Һәй, карымай өлгән.